Разил Вәлиев «Илаһи утрау». Татар İlahi. халқының 1000 йыллык кулъязма әдәбияты, 3 гасырлык басма китап байлыгы булуы турында без горурланып сөйлибез. Китап булган җирдә китапханәләр барлыкка килүе дә бик табигый. Сөембикә, Ханбикә китапханәсе турында халыкта әле дә риваятлар йөри. Йыллар, гасырлар узып, заманалар алышынган сайын китапханәләр дә үзгәрде, аларның фондлары байыды, эшләү алымнары, халыкка хезмәт күрсәтү шартлары төрлеләнде. Бүгенге китапханәләрне интернет челтәреннән электрон мәгълүмат тапшыру һәм алу мөмкинлекләреннән башка күз алдына китереп булмый. Традицион басма китаплар янәшәсендә аудио, видео, электрон китаплар барлыкка килде. Әмма китапханә үзенең төп сыйфатын халыкка мәгълүмат, аң белем тарату вазифасын югалтмады. Киресенчә, мөмкинлекләрен арттырды гына. Без катлаулы заманда яшибез. Соңгы елларда дөньядагы икътисади һәм сәяси халәт давыл уйнап торган диңгезгә охшап калды. Ләкин диңгездә, гадәттә, адашканны коткаручы утраулар очрый торган була. Арып талып, хәлдән таеп, шул утрауга барып сыенган кеше ниһаять тын калып уйланырга, хәл җыярга, тормыш мәгънәсе, халыклар һәм илләр язмышы турында иркенләп фикер тупларга мөмкинлек һәм вакыт таба.